Башкортостанда журналистика өлкәһендәге дөрөҫлек, яуаплылык, батырлык дип аталган конкурстың шарттары һәм талаптары билдәләнде. Был премияны булдыру тураһында республика башлыгы Ради Хабиров республика киң мәгълүмат сараларының медиа йыйын форумында тәкъдим иткәйне. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан Республиканың матбугат һәм киң мәгълүмат саралары буенча агентлык җитәкчесе урынбасары Марат Газизов. Һаумыгыз, Марат Асхатович. Һаумыгыз. Шулай итеп, конкурс тәртибе расланды, гомумән шарттары тураһында ентекләбрәк. Конкурстың төп шарттары әлбәттә әйтүгез буенча Ради Фарит улы инициатива буенча барлыкка килде. Инде быел ул конкурс беренче тапкыр үтәсәк. Төп шарттары 4 категория буенча оештырылачак. Беренчеһе басма, икенчеһе тележурналистика, өченчеһе радиожурналистика һәм дүртенчеһе интернет социаль селтәрдәр. Һәм дә 5 категория булачак. Батырлык, яуаплылык, дөрөҫлөк һәм йыл гамәле, һуңгыһа һиҙгер йөрәк. Ул категорияларга 7 премиялар ҡаралған. Мин яңлыш булмаҫ дип уйлайым. Беренсе республикала беренсе тапҡыр ундай премия ойоштороласаҡ. Журналисттар өсөн 300,020 премия тапшырыласаҡ. Ягъни һәр бер премия 300,000. Әйе. Һәм юридик журналисттар да катнашалар, юридикта редакциялар, шәхестәр да катнашасаклар. Һәм бына аңлашыла, дөрөҫлөк һәм яуаплылык ул журналистиканың төп принциптары, эш принциптары. Батырлык дигәнгә килгәндә, ул нимәне аңлата? Батырлык әлеге вакытта журналисттарның профессиональ сифаттарының береһе дип әйтергә лә була. Чөнки батырлык тик кенә әлбәттә хәзерге көндәрдә еш кына уртага сыккан махсус хәрби операциялар эшләгән военкорлар өчен генә түгел, әлбәттә улар өчен дә, чөнки бик кыю булырга кирәк. Кыю булырга кирәк. Хәзер һугышта эшләйләр военкорлар, әлбәттә төрле мәсьәләләр күп сыга ул эш вакытында. Әмма ләкин ул гына түгел, исегә төшерәйек. Мәсәлән, ковид пандемия вакытында кызыл зонага кирип репортажлар эшләү өчен ул бер кешегә лә билдәле булмаган авыру, ул нимә ул? Улар нисек еңеп сыгарга, кешеләргә нимә репортажлар алып бару өчен әлбәттә уның өчен дә батырлык кирәк ине. Әлеге вакыттагы һәр көн булган эшләр өчен дә журналистларга батырлык кирәк. Чөнки ниндидер бер законга каршы сыккан кешеләр я булмаһа ниндидер проблемалар тураһында язу өчен, уның өчен дә батырлык кирәк. Төрле темалар, экстремизм темаһы, терроризм темаһы, төрле темалар тураһында язу өчен, уның өчен дә журналистларга батырлык кирәк. Шуның өчен батырлык ул журналистларның төп сифаты дип әйтәйем мин. Бу сифатһыҙ журналистикала беренчелектә булмай. Шулай, әйе. Йыл гамәле һәм һиҙгер йөрәк дигән номинацияларга килгәндә, йыл гамәле ул журналистларга бәйле булырга тейешме? Улар ниндидер эш башкарырга тейеш, ниндидер яхшы гамәл башкарырга тейешме? Әлбәттә, журналистларга ла ул кагыла, һәм дә журналистларга гына түгел, бәлкем журналистлар ниндидер бер инициатива белән сыга, ниндидер бер уларның инициатива аркаһында ниндидер бер проблема хәл ителә, ниндидер бер ярдәм күрһәтелә. Әлбәттә, ул җәмәгатькә лә кагыла. Журналистлар чөнки үзләре генә айрым гына эшләй торган эш түгел бит, ул бүтән җәмәгать белән кешеләр белән бергә эшләй торган эшләр һәм проблемалар. Демәк, бына шундый номинациялар буенча эшләрдә кабул итәһегез. Сиктәре бармы? Касанга тиклем һәм касандан алып басылган, дөнья күргән материалдар кабул итәһегез? Конкурстың төп шарттары 1 гыйнвардан 30 сентябрьдән тиклем сыккан, эфирга сыккан, дөнья күргән материалдар кабул ителә. Һәм дә ул материаллар 1 октябрьгә тиклем кабул ителә. Безнең адресыбыз матбугат һәм киң мәгълүмат саралары агентлыгының сайтының адресында билдәләнгән, бүтән шартларында бар. Аны карап, укып катнашырга мөмкин. Гомумән, Марат Асхатович, безнең республикала журналистлар өчен премия юк түгел, ул бар ине. Шәһәр хәбәр исемендәге журналистлар премияһы республиканың. Бына ошо 2 премияның айырмаһы нимәле? Улар бер-берен кабатламаймы? Улар бер-берен һис кабатламай, чөнки
Шахит Худайбердин исемендәге премия 1996 елдан алып хөкүмәт оештырылган премия дип санала, һәм дә улар ижади шундый күп шул ижади тарафына күбрәк караган премия. Үз премия әйткәндәй 100 мең ине. Әлеге вакытта Ради Фәритовның инициативасы буенча ул премия 5 тапкырга артылды. Артты быел беренче тапкыр үз премия 500 мең тапшырылачак журналистларга. Һәм дә яңа премияга караганда инде алар күбрәк ямагат эшләре, ямагат резонанс булган эшләре шул тарафка күбрәк карайлар. Ягъни берен кабатламай булар. Юк, кабатланмай, тагын да өстәп әйтергә кирәк, безнең республика башлыгы матбугатка бик күп ярдәм күрсәтә соңгы елларда, чөнки күбеһе беләләр инде менә, мәсәлән, безнең матбугат өчен гранттар оештырылды, быел беренче тапкыр гранттар бирелде, 50 миллион бөтенләй гранттарның суммалары. Шахит Худайбердинның премияһен әйтәбез бит инде. Шуннан был премия 300 мең премия журналист өчен профессиональ, эффектив, югары кимәлдә эшләгән, югары сифатлы эшләгән журналист өчен бик зур ярдәм булыр дип өметләнәбез. Менә онан да тыш беләһегез, Ради Фәритова БСТ-га да килеп, коллектив белән осрашып күрешкәйне, һөйләшкәйне. Оборудование, техник базаһын яңарту буенча күп эш эшләнде. Матбугат йортына безнең башлыгыбыз килеп, коллектив белән һөйләшеп, капиталь ремонт турында һүз алып барылды. Әлеге вакытта проект документациясы эштә, киләһе елдан капиталь ремонт башланыр дип бөтәбез дә көтәбез, өметләнәбез, планнарыбыз шундый бар. Һәм дә бөтен башка тарафлардан да китап эшендә лә бик күп ярдәм күрсәтелә, чөнки балалар өчен, безнең патриотик литература өчен ресурслар бүленә, киләһе елдан да аның финанслануы үстереләчәк дип көтәбез. Гомумән, Марат Асхатович, бына шундай иҗатчыга карата игътибар ул ни өчен мөһим ул бүгенге шарттарда? Күбеһе бул сорауга җавапты белә дип уйлыйм, чөнки әлеге вакытта күп кешеләр әйтүенчә, мәгълүмати хугыш бара, бик каты хугыш, һәм дә безнең журналистлар бул хугышта солдаттар булып эшләйләр. Тик безнең коллегалар, безнең егетләр корал белән махсус хәрби операциялар эшләһәләр, безнең егетләр камера белән, каләм белән алар да хугышта катнашалар. Һәм дә бу игътибар безнең яшьләргә дөрес башларына дөрес аңда халып, илһөярлек, патриотик тойгыларды тәрбияләү бик мөһим, киләсәк өчен мөһим. Милләт өчен, дәүләт өчен, безнең киләсәгебез өчен мөһим. Һәм дә ул бик мөһим эш. Шуның өчен дә Ради Фәритова ул мәсьәләләрне аңлап, безнең журналистларны игътибардан калдырмай. Гомумән, шундый премиялар улар башка төбәктәрдә бармы? Һез хәбәрдарһызмы? Коллегалар белән башка төбәктәр белән аралашып торасызмы? Әле ул бары тик ошо Башкортстанда гынамы? Төп бөтенләй әйткәндә, әлбиттә, төрле төбәктәрдә төрле премиялар бар, әмма ләкин бөтенләй караганда, гомумән матбугатты матди тарафынан, техник тарафынан ярдәм итү буенча безнең республика әлбиттә лидер дип әйтергә була, чөнки ул тиклем 6 телдә сыга. Безнең басма матбугат республикабызның халыкларның 6 телендә сыга. Без Дагыстан республикасынан һуң Россиядә икенче урындабыз. Китап безнең тираж, милли матбугат, милли китаплар тиражы буенча, номенклатура буенча күп елдар лидерлардан беренче, икенче, өченче урыннарда тора. Бөтенләй әйткәндә, безнең Россия журналистика союзы рәисе Владимир Геннадьевич Соловьев килеп, ул да бик нык аптырагайны, чөнки безнең Ради Фәритова белән күрешкәндә нинди ярдәмнар, яңа инициативаларны ишетеп, кул сабып хатта әйтте, ул тиклем ярдәм булу журналистлар өчен бик мөһим, бик кирәкле эш дип. Гомумән, Башкортстан ул төбәк журналистикаһы гына түгел, ул милли журналистика шулай бит. Менә әйттегез, берничә туган телдә басмалар сыгарыла һәм радио, телевидение тапшырулар эшләнә. Әйткәндә, ошо көндәрдә журналистлар өчен тагыла бер сара көтелә, ул да булһа Журфест, безнең коллегалар өчен җыелып, тәҗрибә ортаклашу мәйданы, бына ул быел үзенчәлеге нимәлә булыр? Журфестта безнең журналистика өлкәһендә традиция дип әйтергә була, чөнки исләп тә булмай ул 10-нчы тапкырмы, 15-нче тапкырмы үтә. Ул әйткәндәй, Журфестта күп елдар безнең Башкортстан башлыгының грантына үткәрелә.
быйыл да грантка үткәреләсәк, төп максатыбыз өйрәнү, уку. Безнең журфестка федераль эксперттар көтәбез килергә тиешләр. Russia Today каналының, Telegram каналының җитәкчеләре, экспертлары киләсәк, нинди яңалыктар Telegram каналында эффектив эшләү инструментлары буенча һөйләргә әзерләнәләр. Безнең журналистлар, Россия журналистлар союзының секретаре киләсәк, Роман Серебряный, безнең дусыбыз, безне башкортса безнең медиа эксперт Роман Көмешкулов дип йөртәбез инде. Ул да яһалма интеллект турында яңа мәгълүмат, яңа белемдәр бүлешергә килә, һәм дә безнең беренче тапкыр дип әйтергә була, безнең бүтән өлкәннән сакырылган коллега, Кубань журналистларының исеменнән безнең коллега киләсәк, Кубань журналистлар союзы җитәкчесе. Ул да булмаһа, безгә басма матбугаттары, Кубань журналистиканың тәҗрибәһен һөйләп, аралашып, һөйләшеп, мастер-класс үткәрү өчен без шул коллегаларны көтәбез. Гомумән тәҗрибә уртаклашу өчен зур майдан буласак бу журфест. Әйе, журфест әйткәндәй, ул табигатьтә үтә, анда һәм өйрәнеп, укып та була, һәм дә спорт ярышмаларга ла катнашырга була. Традиция безнең волейбол турниры үткәрергә, футбол турниры үткәрергә, бергә булып, бергә һөйләшү, ул да бер мөһим безнең тормышыбызның эшенең мөһим тарафы. Әйткәндәй, ул бер генә проект түгел, тагын да менә Радио Фәрит улының инициативаһы буенча безнең быел үтеп китте, 3нче тапкыр медиа йыйын. Ул да тагы бер журналистларның форумы, ул вакытта ла федераль эксперттар килеп, төрле проблемаларга ортага куеп, алар турында ла һүз алып барылды. Берничә ай элек ул да форум безнең үткәйне. Безнең коллегалардан көтеп алган сараларның бере дип әйтергә мөмкин. Түземһезлек менән журналистлар фестивален, журфестны көтеп калабыз. Белемебезне камиллаштырырга, белгәнебезне искә төшерергә. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан Республиканың матбугат һәм киң мәгълүмат саралары агентлыгы җитәкчесе урынбасары Марат Газизов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.